Мин бүген 121 мәктәптә очраклыгына түгел, Рәшит абый Вагапов турында материаллар җыю, бу менә музейны хәзерләү мушакатлары белән 2 ел инде занимаемся. Вот. Март ayında da килеп киттем хәзерлеккә булышу өчен. Вот. Бүген инде Ашабыз Алла кушса, рахмет Рания Накиповна Гатауллинага и Гөлүсә Ахатова Гөлүсә Шәүкәтовнага и бөтен коллективка тырыштылар и вот нәтиҗәсендә бүген инде музейны ачабыз. Кунаклар җыелыр Алла кушса. Вот. Бүген бу көннәр җиңү көннәре инде. Вот. Инде мин үзем Җүмбәли авылыннан, Хайдар Бигичев авылыннан, без аның белән бер урамда тора идек. Халида Бигичева ул минем классташым иде. Авылдашлар, татарлашлар, тугандашлар. Инде Рәшит абый Вагаповның авылы Актук бездән 6 чакрым гына ераклыкта. Вот. И Рәшит абый Вагапов Хайдар абыйның бабасы Хәсән бабайга кунакка килгән булган. Анарга фотографиясын язып, автограф биреп калдырган булган. Инде Хәсән бабай бу дөньядан киткәндә бу фотоны Хайдар абыйга бүләк итеп калдыра. Хайдар абый гомер буе куен дәфтәрендә фотографияны йөртә. Вот. Икесе дә зур бөек җырчы булдылар. Вот. Ну, бик яшьли үлеп тә киттеләр. Вот. Әле инде 2 мәктәп, 124 мәктәп, 121 мәктәп янашалар. И урамларның исемләре дә урамлары да янашалар. Вот. Значит, Алла мутыртырган инде безнең якларда шундый зур кешеләр булу, зур иҗади кешеләр булу, җырчылар булу бик яхшы, бик дәрәҗәле хак. Безнең Кави Нәҗми авылы Красный остров 18 километр чакрым ераклыкта. Инде Иван Михайлович Сеченов авылы 18 километр чакрым ераклыкта. Большой Болдино, Пушкин булган җирләребез 50 километр гына. Бу без бит инде Бермуд эч почмагында торган шикелле Казан, Мәскәү, Горький арасында торабыз. Безнең